Галиаскер Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия театрының зур залында Татарстанның халык артисты Наиля Ибрахимованың юбилей кичәсе булып узды. Танылган актерны иҗатташ дуслары, иҗат оешмалары вәкилләре, тамашачылар котлады. Татарстан президенты указы нигезендә күп еллык нәтиҗәле хезмәте, театр сәнгатен үстерүгә керткән зур өлеше өчен Наиля Ибрахимова Татарстан Республикасының фидакарь хезмәт өчен медале белән бүләкләнде. Соңыннан тамашачыларга Туфан Миңнуллин әсәре буенча сәхнәләштерелгән Гыргыри кияүләре спектакле күрсәтелде. Эштә образы. Аңа шул хәтле тәңгәл килә, чөнки тормышта да, театрда да әйләп сез чын фәрештә. Чөнки сез ярдәмчел. Нинди генә проблема белән сезнең янга килсәң дә, сез аны игътибарсыз калдырмыйсыз. Сезгә шуның өчен зур рәхмәт әйтәсем килә. Зур авырлы сәхнәдән мин бүген кабатлап бер сүзне әйтәсем килә. Рәхмәт туган җиремә, театр артистларына, минем кадерле коллегаларыма,